Сәлем яраткан һәм хөрмәтле телевизор караучы дусларыбыз. Телеэкраннардан мин күрендем. Димәк, TMTV телеканалында яшьлек тавышы хит парады үз эшен башлап җибәрә. Бу атнада без барлык катнашучыларыбызның мотор җырларын, клипларын тыңларбыз һәм карарбыз. Һәм инде алар турында кыскача гына фактлар һәм инде җәйләрен ничек уздыра икәнлекләрен дә белешеп алырбыз. Әгәр дә сез әзер булсагыз, без тапшыруыбызны башлыйбыз. Бүгенге чыгарылышыбызның үзенчәлеге шунда, без бүген бер кем белән дә саубуллашмыйбыз. Киресенчә, яңа җырны, яңа клипны һәм инде яңа резидентыбызны каршы алабыз. Шуңа күрә игътибар экраннарга, чөнки анда премьера. Миңа төбә карап тора, араларда күптән җилләр, күпме ялгыш аралардан. Карлар төшә әкрен генә, Шәчләреңә синең кунам, йөрәгемнән чыккан яшьләр, карлар булып өстән ява. Кара әле күзләремә, синең караш бер гомер. Кара әле күзләремә, бу мизгелнең кадерен бел. Кабат кисештеләр, аерылган безнең юллар. Нигә һаман яратамын, үтсәләр дә күпме еллар. Синең караш бер гомер. Кара әле күзләремә, бу мизгелнең кадерен бел. Хисләремне тыя алмыйча, сине кысып кочакладым. Синең кайнар иреннәрне мин сагындым, мин татыдым. Синең караш бер гомер. Кара әле күзләремә, бу мизгелнең кадерен бел.
Бүгінгі күндә Данил Галимовның клибы бик актуаль. Ник дисәгез, чөнки аның клибында җәй күрсәтелә. Ә тәрәз артында җәй. Шуңа күрә җәйге кайфлар белән, җәйге елмаюлар белән, җәйге шатлыклы йөзләр белән без Данилның клибын каршы алабыз. Игътибар экраннарга. Нишләргә Куркам ялгышлык эшләргә Ай-ай Зәңгәр күзле сулыкка Ясир иттең йөрәгемне матургай Китмисең уйларымнан Нишләргә Куркам ялгышлык эшләргә Тәүге тапкыр сине очратканнан бирле күңелемдә калдың нишләтим инде бер карашың җитте мине яулап алырга ышана алмыйм сине очратуыма күңелемне яуладың уйларымны чуалттың сине уйлап үтә минем иртә таңнарым белмим ничек миңа синсез яшәргә куркам ялгышлык эшләргә ай-ай Зәңгәр күзле сулыкка Ясир иттең йөрәгемне матургай Китмисең уйларымнан Нишләргә Куркам ялгышлык эшләргә Ай-ай Зәңгәр күзле сулыкка Ясир иттең йөрәгемне матургай Китмисең уйларымнан Нишләргә Куркам ялгышлык эшләргә Зәңгәр күзле сулыкка Ясир иттең йөрәгемне матургай Китмисең уйларымнан Нишләргә Куркам ялгышлык эшләргә Ай-ай Зәңгәр күзле сулыкка Ясир иттең йөрәгемне матургай Китмисең уйларымнан Нишләргә Куркам ялгышлык эшләргә Ай-ай Куркам ялгышлык эшләргә Хит парадыбызның иң сөйкемле җырчыларының берсе Римма Сафиуллина. Аны дөрестән дә күпчелек тыңлаучыларыбыз яратты, яраталар һәм инде иманым камил яратачаклар да. Шуңа күрә вакытны озакка сузмыйбыз, ә инде Римманың җырын сезгә тәкъдим итәбез. Ялган булганма сөю тукталды Безнең ярату мәңгелек икән булса янында тик башка бүтән узарлар инде узар гомерләр йөрәктә кала Шма, әллә безне бу
болғанма сею тоқталды біздің сею тоқталды сені ярату менің көңілді бары сен деп яшим бүгінде өтәләр язлар өтәләр қышлар тәуге махаббат сақлайым көңілімде біздің махаббат неге жоғалды язмыш ма әлі бізді бұлдары яратам дие әйткен сөзлерің ялған болғанма сею тоқталды біздің махаббат неге жоғалды язмыш ма бізді бұлдарды яратам дие әйткен сөзлерің ялған болғанма сею Яратам дие біткен сөзлері ялған болғанма сею тоқталды Бірнеше атна давамында юғары позицияда болған Радмир Құрбанов бұл атнада да өз позициясын сақлап қала алды. Біз мұңа шексіз шатланабыз, сүйінәбіз, хаминде Радмирға алға табада зордан-зор оңышлар тілейбіз, хаминде аның шығышын біргәләшіп қарауға көшәбіз. Gözlerine gene kara Bulmadı bir yaratı Tünler bu yesine uylar Bulmadı bir tonatı Korasin gözlerime Yaratmayım deyip etmeyine Gerek miyim bitmesin Sileme Hislerine Havalarda kara bulut Şıga kıyaş olduna Zinhar için mine unut Gerek min bitmesin Korasin gözlerime Yaratmayım deyip etmeyine Gerek miyim bitmesin Sileme Hislerine Hislerine
yüragim yorlar Mehabetke aldanar Ko'nglim o'tda yonar Sen bo'lmagach yonimda Ko'rasin ko'zlarimni Yaratmayim deb aytmang Kerakmen bitmen senga Suylaman hislaringni menga Hislaringni menga Гомумән алганда тапшыруыбызны карамыйча калсагыз, tmtv.tatar сайтына кирип, үзегезгә уңайлы вакытта кирип карый аласыз. Шулай ук инде анда ук яраткан җырчыгызга тавыш бирү мөмкинлеге дә бар. Шуңа күрә кирегез, рәхәтләнеп тавыш бирегез һәм инде безнең белән бергә булыгыз.
Алдағы клип Фәиз Миндубаевныкы. Әлеге клипта бар нәрсәдә үз урынында. Фәизнең матур тавышы, шәп җыр, шулай ук клипта төшкән кыйбатлы машина һәм инде әйбәт актриса дип әйтергә кирәк. Кызыктырган булсам, әлеге клипны хәзер бергәләшеп карабыз. Фәизгә уңышлар телибез һәм инде игътибар экраннарга. Матур сүзләр пышылдыймы, иркәм синең кылакка. Миңа рәхәт, бары синең кочакта. Кочакла мине, кочакла, җаным тизрәк, кочакла. Бар бер тегедәй эримен, җаным синең кочакта. Кочакла мине, кочакла, җаным тизрәк, кочакла. Бар бер тегедәй эримен, җаным синең кочакта. Сөйгән ярлар булсын тик күзеңнеке, минекенә тимәсенә, кирәк түгел читнеке. Кочакла мине, кочакла, җаным тизрәк, кочакла. Бар бер тегедәй эримен, җаным синең кочакта. Әйсееклем, мине сөеп кочакла. Яшәр идем мәңге синең кайнар назлы кочакта. Кочакла мине, кочакла, җаным тизрәк, кочакла. Бар бер тегедәй эримен, җаным синең кочакта. Кочакла мине, кочакла, җаным тизрәк, кочакла. Бар бер тегедәй эримен, җаным синең кочакта. Җаным тизрәк, кочакла. Хөрмәтле дуслар, иптәшләр, без тапшыруыбызны алга таба дәвам итәбез. Чираттагы резидентыбыз Фидан Сәхипгәрәев һәм инде аның шәп җыры, барлык тамашачыларга ошаган матур тавышы һәм инде Фидан үзе. Менә нәкъ алдагы мизгелләрдә сезнең экраннарыгызда. Шуңа күрә бергәләшеп каршы алабыз. Seni ömrüm boyu, uylarımdan çıkmaydın.
бар халыкны җырлата торган, бар халыкны биетә торган клип карыйсыгыз киләме? Алайса урыннарыгызда җайлабрак утырыгыз, чөнки яшьлек тавышында нәкъ тә менә андый клип бар. Ә башкаручысы беләсезме кем? Айваз Идиатуллин. Бергәләшеп әлеге клипны карауга керешик. Сандугачлар ияләшкән су эчәргә миләштән, кайгыларым бетәр иде сине күреп сөйләшсәм. Эх, талла, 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 талла ике беләгем, нигә талла, нигә янна икән минем йөрәгем. Эх, талла, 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 талла ике беләгем, нигә талла, нигә янна икән минем йөрәгем. Dilge basma saldım kayının saylap gına, yanlarına barır idim kış bulup sayrap gına. Eh talla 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 iki billegim, nige talla nige yanna iken minnem yirregim. Eh talla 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 iki billegim, nige talla nige yanna iken minnem yirregim. Dilkaynik kişkende, jırlıymışka kişkende, izlek üzek yana yürek can yemişke tüşkende. Eh talla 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 iki billegim, nige talla nige yana iken minnem yürregim. Eh talla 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 iki billegim, nige talla nige yana iken minnem yürregim. Tirvelle ortasında salınsa, suga salsan kalkıp çıkar bizge nasip yar bulsa. Eh talla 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 iki billegim, nige talla nige yanna iken minnem yirregim. Eh talla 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 iki billegim, nige talla nige yanna iken minnem yirregim. Nige talla nige yanna iken minnem yirregim. Nige talla nige yanna iken minnem yirregim. Dostlar, sizga gına әйтәм, әгәр дә TMTV каналының социаль челтәрләренә язылмаган булсагыз, рәхим итегез. ВКонтакте, Telegram, рәсми сайт, монда барлык яңалыклар, концертларга афишалар һәм бик күп кызыклы мәгълүматлар таба алырсыз. Кушылыгыз, бергә булыйк һәм инде бергәләшеп күңеләшик. Ә без бик тиздән беренче урынны ачыкларбыз, тик аңа хәтле, гадәттәгечә, барлык резидентларыбызны тагын бер кат искә төшереп узыйк әле. Йөрәгемне матур хай китмисең уйларымнан, нишләргә куркам ялгышлык эшләргә. Безнең мәхәббәт нигә югалды? Язмышмы әллә безне бутады? Kora sen gözlerime, yaratmayım deyip etmeyinga. Bakızlar seviyor kötü yüreğim tola yakın. Seni kötem şiber yegit yıldızım bulup bakıp. Kışakla mine, kışakla, canım tizrek. Kışakla, var bir tügüdey önüme. Canım sinen kışakta. Donlarım
Талла, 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 талла ике беләгем. Нигә талла, нигә янна икән минем йөрәк. Хөрмәтле дуслар, әгәр дә узган атнада тапшыруыбызны карамаган булсагыз, мин сезгә әйтим. Узган атнада Эльвира Гизатуллина исемле җырчыбыз яшьлек тавышы хит парадына киреп урнашты һәм инде шундук үз урынын тапты. Ә инде клибын карамаган булсагыз, хәзер бер дигән мөмкинчелек. Игътибарларны экраннарга юнәлтәбез, чөнки анда Эльвира Гизатуллина. Сағындырып қына келесін сен, хәттін сайын түшкә кересін. Әллә миңа жеңіл дейсің сен, үзәгімді неге үзесің. Сағынуымны басам әлі дейіп, ойламасқа сені тырышам. Юк йөрәгім түзә алмый дейіп, үз-үзімді генә алдашам. Сағынуымны басам әлі дейіп, ойламасқа сені тырышам. Юк йөрәгім түзә алмый дейіп, үз-үземне генә алдашам, алдашам. Бүген дә сен килмәдең бит иркәм, җилләр генә куйды сыкырап. Уфукларда ялгыз каен кебек күз яшьләре акты жылтырап. Сагынуымны басам әле диеп, уйламаска сине тырышам. Юк йөрәгем түзә алмый диеп, үз-үземне генә алдашам. Сагынуымны басам әле диеп, уйламаска сине тырышам. Юк йөрәгем түзә алмый диеп, үз-үземне генә алдашам, алдашам. Сагынуыма кушылып җырлыйм әле, талга кунганы сайрар кышларда. Таң җилләре бәлки җиткерләр син йөргән алыс юлларда. Сагынуымны басам әле диеп, уйламаска сине тырышам. Юк йөрәгем түзә алмый диеп, үз-үземне генә алдашам. Сагынуымны басам әле диеп, уйламаска сине тырышам. Юк йөрәгем түзә алмый диеп, үз-үземне генә алдашам, алдашам. Шуның белән шул яшьлек тавышы хит парады буйлап музыкаль сәяхәтебезне тәмамлар вакыт килеп җиткән. Мин Байбулат, барыгызга да хәерле тәүлек вакытлары, хәерле көннәр, кичләр һәм төннәр теләп, сезнең белән сау буллашып торам. Киләсе атнада янәдән TMTV телеканалында очрашырбыз. Ә бүгенгә пока-пока.